Мен аны кат-кат укып чыктым. Бу сагынуу хатыңды укыган чакта менин көз алдымда ойролушкан күндөрдөгү бузук көңүллүү Искендердиби? Бәлки, 8 ел элек сиздин чечигиз нинди йумшак, нефис деп келип таанышкан Искендер. Эсиңдеби биринчи таанышуубуз? 1923 жылы. Мен Казанга келдим. Казан университет рабфагынан кырга кирдим. Турмушка жол табууга мен шок. Мен өзүмдү шешеклүү бакчада көрдүм. Менә шунда бәхеттен шашып йөргән вакытта мен сине очраттым. Һәр бер сөю һәм сөйленү, эх, яратасы иде, сөйәсе иде дип хисләр ташканча булды. Алмагач та тула һәм пешә башлагач, хуш исле алмаларын җиргә ыргытып, җир белән шаяра башлый. Шомырт та чәчәк ата, сандугачлар да сайраша. Мин дә үземнең матурлык тойгыларыма тулганымны сиздем. Минем дә яратасым, яраткан кешем белән без нинди бәхетле, безгә шундый рәхәт дип тын беткәнче кушышасым килде. Озак вакыт үтмәде. Студентлар арасында зур кичәгә репетицияләр башланды. Без барып кергәндә син анда идең. Бу кем сорауыма шундагы бер студент артист Искендер дип җавап бирде. Сөю кешегә шатлык һәм көч бирә. Чөнки бу зур кичә өчен мин тормыш турында җыр әзерләдем. Бәлки, көйен таба алмыйча җырламый тора идем. Ләкин синең зәңгәр күзләреңнең елмаеп карауың миңа көч бирделәр. Уйланган җырымны көйгә салдылар.